я вас поздравляю с продолжением нашего священного месяца Рамадан. Да? Я желаю вам получить большое удовольствие, получить полезные знания, которые будут вам рассказаны здесь, и просто, чтобы Всевышний вами был всеми доволен. Спасибо. Дорогие девушки, вы бы знали, какое сейчас удовольствие смотреть на каждую из вас. Вы такие красивые. Мы очень-очень рады, что каждая из вас пришла к нам. Я надеюсь, что этот вечер будет для вас полезным, красивым, и вы получите огромное удовольствие от этого вечера. Кадірлі хатын-қызларыбыз, қызларыбыз. Друзья, картины на видео – это работы московской художницы Найли Акмаевой. Чтобы заказать, пишите. Ссылки также в описании под видео. Дуслар, сіңілләр, апалар, мен бик шатмын. Менә шушы матур бинада шундый мәгънәле, матур кичәдә сезнең белән очрашырга уразаларыгыз кабул булсын, дуслар. Һәм берничә сүз әйтәсем килә. Мин үзем мөнәҗәтләр, бәйетләр тыңлап үскән бала. Менә безнең матур ханым, исемегезне белмим, лекция укыды безгә, мөнәҗәтләр турында әйтеп китте. Мин бала чактан ук мөнәҗәт тыңлап үскән кеше, бабам минем бәйетләр яза иде, әни мөнәҗәтләр укый иде. Һәм бу эссез калмаган, миңа да шушы юнәлешне бирделәр, тапшырдылар шушы вазифаны. Бабай, әби, әни, мин дә инде бик күп еллар мөнәҗәтләр язам. Һәм күбесе киштәдә ята иде аларның. Менә 1 ел элек кенә гүзәлемне күбесез беләсездер инде, гүзәлемгә 5-6 мөнәҗәт яздым. Безнең татар эстрадасына күбесенә дә мөнәҗәтләр яза башладым. Сапожник без сапог булмасын өчен үзем дә бер мөнәҗәт яздырырга булдым сезнең игътибарыгызга. Гульнару Ярулину, который тоже вносит свой посильный вклад в развитие нашей национальной культуры. Бик зур рәхмәт, кызлар, рәхмәт Эльмирочка, рәхмәт Гульнара. Кстати, моя тезка Гульнара Ярулина, алкышлыйбыз. Эльмира Сирачева, алкышлыйбыз безнең организаторларыбызга. Иң беренче хөрмәтле ханымнар, кызлар, дуслар. Тагы да бер кат исәнмесез? Иң чибәрләр, иң матурлар, иң кадерлеләребез, безнең кызларыбыз, апаларыбыз, әнкәйләребез, туганнарыбыз. Добрый вечер, наши самые-самые прекрасные, самые замечательные, нежные создания, девушки, дамы, наши мамы, наши замечательные сестры. Я сегодня очень рада посетить данное мероприятие. Настолько прекрасно в моем сердце, в моей душе, что здесь, на этой сцене, я сегодня выступаю именно для вас. Талантлы композитор Гүзәлия минем янымда. Ул миңа бүләк иткән җырны җырлыйбыз. Сырап алган сабыйым балам син богалма. Син тормышым бүген, син сулар сулашым, бер минутта синсез тора алмам. Балам, балам, балакайым минем, сау сәламәт кенә булабыз, кабыл булсын берүк, бәхетле бул дигән, бәхетле бул дигән теләксез. Балам, балам, балакайым минем, сау сәламәт кенә булабыз, кабыл булсын берүк, бәхетле бул дигән, бәхетле бул дигән теләксез. Наверное, девочкам, которые нас пригласили, альхамдулillah, и всех очень-очень рады видеть. Хотим исполнить песню, которую написали на слова Рената Абянова, нашего Рената Алказарята.
Оно так и называется «Священный Рамадан». Серпом луны сверкнул на небосклоне, возвал людей из самых разных стран. С великим гимном ангела покоры пришел священный месяц Рамадан. У веры нет границ и расстояний, об этом говорит нам всем Коран. Давайте чтить священное Писание, что с ним зашло священный Рамадан. Uzaklıkla birge, varın